Уйный кызлар бии җырлый. Ул сәхнәгә "Эй каракаш, каракүз" җыры белән 5 яшендә беренче адымнарын ясый. Үздереп җырлый инде менә. Очраклы рәвештә танылган Салават баянчы Сальфред Якшембетов белән бер төркемдә укый. Яраткан җырчысы Резида Шәрәфиева аңа ул хәтта пародия да ясый белә. Һәм инде сумкалар җыю хобби белән шөгыльләнә. Бүгенге көндә аларның гомуми саны әгәр дә дөрес булса 30дан артып киткән ди инде. Менә шушы танылган, модалы, үзе сихри булган музыкаль кунагы бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә дә әзер. Серләрен ачар микән? Менә хәзер беләбез. Рәхим итик. Brasserie рестораны сезнең тантананы матур итеп билгеләп үтәргә чакыра. Туйлар, туган көннәр, юбилейлар, чыгарылыш кичәсе теләсә кайсы бюджетта. Сайлау өчен 3 банкет залы. Тулырак 222-55-55 телефоны буенча. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, бездә бүген кунакта танылган популяр җырчы һәм инде автор башкаручы Баулы кызы Айгөл Закирҗанова. Хәерле көн, Айгөл дустым. Хәерле көн. Айгөл, синең сәхнәгә беренче адымнарың 5 яшьлек вакытта "Эй каракаш, каракүз" халык җыры белән башланып киткән. Чынлап та 5 яшеңдә шушындый матур, кәефле халык җырын башкару сиңа бер зур стимул биргәндер безнең каршыда бүген утырырга. Бала чагыңда гомумән шушындый музыкаль экспериментлар күп булдымы? Башта инде үзем белән әзгенә таныштырып үтәсем килә. Мин үзем бик матур табигатьле, зур шәхесләр Рәшит һәм Илдус Әхмәтҗановларны биргән. Баулы районы, Татар Кандызы авылы кызы. Менә бит. Үзем тулы гаиләдә үстем. Әтием дә, әнием дә янында. Аллага шөкер, әле дә исән саулар. Без бойда булмадык, ярлы да булмадык. Уртача гына хәлле гаиләдә, ләкин хезмәтне яратып үстем мин. Кичкенә чагымнан 5 яшемнән хәтердә сәхнәдә беренче тапкыр "Их каракаш, каракүз" җырын башкарып үткән идем. Шул вакытта көлгәннәр иде авыл халкы, көлделәр дә, шатландылар да алар минем өчен. Кайсылары пряник, конфет чыгарып биргәннәр, әле дә менә. Мәдәният йортында концертта булган хәл. Менә бит. Исемдә. Яраттылар. Яраттылар. Бәләкәй генә кызчык, шундый талантлы дип күрделәр инде. Чөнки кичкенәдән үк җырга, моңга гашыйк булып үстем. Шушы җырга, моңга мәхәббәтне минем әти-әнием уятты. Чынлап та менә әти-әнием уятты дидең дә, синең бер сөйләгән тарихың искә төшеп китте. Кичкенә вакытта аклы-каралы телевизорда әти-әни белән татар җырларын тыңлыйбыз. Әни тиз генә язып бара. Әти инде соңыннан шушы язганны без әни белән җырлаганда гармунда уйнап, рәхәтләнеп гаилә бәйрәмнәре оештыра идек дисең. Хатирәләр, бик сагындыра торган хатирәләр. Алар синең тормышыңда нинди роль уйныйлар? Һәм гомумән җыр хатирәләр язганың бармы? Хатирәләр белән гел уртаклашам. Instagram шелтәрендә, ВКонтактеда да язам, бик яратып, менә шундый җылы язмаларны кеше кабул итә, күңелләренә матур хисләр булып ята инде. Үземнең дә кичкенә чагымда җырларга инде бик кичкенәдән яраткач, менә шушы телевизор дип әйттегез бит сез, әйме? Аклы-каралы телевизор инде хәтеремдә, аннан соң менә шул төсле телевизор алдылар әниләрем. Һәм беренче шул җырларны инде нинди җыр күңелдә ошый, күңелебезгә ошый, әйбит әнием белән, әнием миндә менә шушы җырга тәрбия уятты дип әйтик инде. Тиз генә язып ала да җырларны. Мин шул утырып шулай бергә ятлыйбыз инде, өйрәнәбез шул арада. Аның бит әле көен дә истә калдырырга кирәк, әйбит сүзләрен дә истә калдырырга. Аннан менә шул гаилә белән утырып инде без, әтием инде гармунда уйнап, шунда уйнаштыра иде инде ул, әйбит мәҗлесләрдә дә уйный иде, инде ярата идем. Әтинең яраткан җыры Сары чәчкә, әнинең саруын кайната иде бу җыр. Менә шушы истә калган инде. Тагын бер яраткан балачак хатирәң ул әбиеңә бал эчәргә төшүең. Чынлап та менә шушындый җылы мөнәсәбәтле гаиләдә үскәнгә безнең каршыда бүгенге шәхес утыра, әйт әле. Мин менә бу әбием, әтиемнең әнисе инде. Алар инде умарта тоталар иде. Мин шунда инде мине төшереп җибәрәләр. Кызларым җыештыр, кызым җыештыр, идәннәрем булса да юып кайт инде, күңелләре була бит инде әбиләрнең, дип инде ул кешеләрнең, әйе. Мин җыештырып бетерәм, аннан утырабыз бергә чәй эчәргә. Минем иң җыештырырга төшүдә түгел иде, бал ашарга төшә идем. Бал яратам, әлеге көндә дә бал яратам. Иң яраткан җырчың Резида Шәрәфиева. Син аңа хәтта пародия да күрсәтә беләсең икән.
Резида апа да син дә рәсем ясарга яратасыз. Моны без тикшердек, беләбез, икегез дә рәссамнар. Нәрсә ошый сиңа Резида Шәрәфиеваның башкарылышында? Үзенчәлекле калын тавышмы, әллә инде шундый чиста аһәңне иттереп җырлавымы? Резида Шәрәфиева минем кумирым, иң яраткан җырчым дип әйтик инде. Балачактан дип аңларга кирәк инде. Балачактан, менә шул төсле телевизордан башланды да инде. Мин аны иң беренче чыгышын күрдем. Шушындый бальный күлмәкләрдән, зәңгәр күлмәкләрдән утырып җырлады ул. Ничектер менә шул утырып җырлаган истә калган. Калын, үзенчәлекле, кешегә ошамаган тавышы белән ул мине җәлеп итте. Һәм күп төрле конкурсларда, районда үткәргән конкурсларда катнашып, лауреат, дипломант исемнәренә лаек булдым. Аның җырларын башкардым. Син аңа охшатып башкардыңмы, әллә ниндидер бер яңалык өстәдеңме үзеңнән аның җырларын? Юк, ул вакытта бернинди охшатып башкару булмады. Мин аннары инде пародия булмады бу. Юк, пародия булмады. Мин аннары инде аның җырларын тыңлый, аңа сокланып, менә аның кебек җырчы булачакмын киләчәктә дип. Тавыш минем үзеннән үзе, минем башта ничек тавыш иде, аннан диапазон минем зурайды дип әйтик инде. Менә бу инде укырга киткәч. Син инде шулай иттереп кызыктырдың хәзер пародия ясый беләм дип. Безнең тамашачыларыбыз хозурында ясап күрсәт инде шул пародияны. Без инде түзә алмыйбыз. Миннән гел сорыйлар инде. Әйдә. Рәхим ит. Син миннән ярак киткән чакта ак хыяллыгыңны болгап узаттым юл читендә басып калдым ялгыз югалттым мин сине югалттым сине мине сагындыңмы дидең синсез яшәү түгел сине мине көтәрсеңме дидең синсез гомер түгел Афәрин. Шуңа кадәр охшаган, хәтта каршында Резида Шәрәфиева үзе утырган кебек булды. Гәрчә инде мин синнән дә зарланмыйм, Афәрин Айгөл. Рәхмәт, искиткеч башкарылыш. Пародия остасы да икәнсең әле. Башкаларга бик алай ук килеп чыкмый дип әйтсәм дә була инде. Әмма Резида апаның аның үзенә дә ишеттергәнем бар минем. Охшаттымы? Охшатты. Нәрсә диде? Чыннан түгел инде, булай телефоннан гына, аны тыңлап торып. Дәвам итте диде син кыскасы. Фатихасын бирде. Бу иң мөһиме. Гадәттә кешеләр куркуларын яшерергә тырыша. Син аны гомумән яшермисең. Айгөл Закирҗанова бер үзе калдан курка. Бүлмәдәме ул, урамдамы мөһим түгел, ләкин инде кыз кешегә гадәти хәл әлбәттә курку. Менә танылган француз язучысының бер танылган цитатасы бар, укып китим әле. Тормышта куркырлык нәрсә юк. Аңларга кирәк булган нәрсәләр генә бар. Синең куркуың артында нәрсә яшерелгән? Син ничек уйлыйсың, тоясың, хис итәсең? Сөйләп кит әле. Курку бөтен кешеләрдә була торган әйбер бит инде. Килешәм. Кичкенәдән менә шунда инде. Аннан тагын бер курку дигәч, тагын бер кызыклы мизгел искә төште. Сөйләп үтим әле. Әйдәле. Бала чакта ничә яшь булган икән инде миңа? Шул бер 8 бәлки 7-8 яшьләрдер инде. Хәзер йокларга яттык. Төн. Мин инде әни минем сеңлем белән ята, сеңлем бәләкәч иде әле, мине үземнең кровать. Хәзер мин йоклый алмыйча, озак йоклый алмыйча ятам инде. Әле дә шулай, электән үк инде. Хәзер тәрәзәгә карыйм, анда күршеләрнең юл аша инде өйләре күренеп тора, һәм ниндидер кызыл әйбер яна үй кырыенда, үй түбәсендә дип әйтик инде. Мин курыктым, йөгереп барып шул арада солдат кебек киенеп басканмын икән. Янган дип уйладым. Яна, пожар дип уйлаганмын. Торыгыз дип әниләрне ашыктырып, шулай иттереп менә шушы курку, нигәдер курку хисе калган инде, белмим, йөрәктә, күңелдә дип әйтик инде. Күрше кеше өчен. Менә шул айны тулган ай булган ул. Айны менә шулай күргәнмен мин. Фантазия кеше икән. Айгөлдә. Курку хисе инде ул, белмим, гел үзем белән йөрим минем, но мин аны җиңәргә тырышам алайда. Әлбәттә. Башкача булмый да. Бүгенге көндә иң курыккан кыйммәтең ул нәрсә? Нәрсәне югалтудан куркасың? Нәрсәдән гомумән куркасың бу дөньяда?
бу дөньяда ялгызлыктан калудан куркам дип әйтсәм дә була. Әйе. Чынлап та ялгызлык куркыныч нәрсә, ләкин ул сиңа, синең кебек шибәр туташка куркыныч түгел, Айгөл. Син бит әле тагын музыка әһле дә, үзенең концертларын оештыручы администратор, барысында тава бирүче продюсер, менә дигән популяр җырчы, күп кырлылык. Хатын-кыз өчен ни дәрәҗәдә катлаулы ул? Хатын-кызга гомумән шуның кадәр күп эш башкару авырмы ул? Әле бит хуҗабикә бала анасы да. Авырдыр дим. Безнең тормыш бит сынаулардан, каршылыклардан тора. Язмыш сынаулары күп шул Әйе, тормышта. без шул сынаулар белән очрашып, шул сынауларны җиңеп, каршылыкларны җиңеп, без алга барабыз. Һәм Ходай гел Ходайдан сорыйм инде мин, сәламәтлек сорыйм иң беренче очракта. Миңа көч бир дим, алга барырга, барлык уйлаган уйларым, теләкләремне башкарып чыгарга. Иң мөһиме сәламәт булыйм. Балам исән сау булсын, әти-әнием исән сау, туганнарым исән сау булсын, сеңлем исән сау булсын. Исән сау булсаң, барысы да була. Барысы да үзе килә, аның дөрес юлдан барсаң чынлап та шулай. Әйе. Гомумән сиңа менә шушы күп кырлы булу, бик авырмы ул? Концертларыңда барсында үзең оештырасың дип беләбез. Төркемеңне туплагансың. Һәм шушы бер туташ ул безнең каршыда утырган кичкенә генә, нәфис кенә бер Айгөл Закирҗанова. Авыр инде, авыр. Башлап башлап китү бөтен кеше өчен авыр ул. Үзем менә башлаганда мин сәхнәгә иң беренче адымнарымны ясаганда мин уйламадым да, нигәдер шундый авыр булыр дип әйбит белмибез бит инде. Менә телевизордан гына карап утырганда бөтенесе дә шундый матур күренә, әйбит. Диңгезгә кергән шаның тирәнлеген белмисең шул. Әйе, менә эченә кереп киткәч, бигрәк шуның кадәр авыр икән. Хәзер гомумән акча дөньясында яшибез. Шулай бит, бөтен әйбергә акча кирәк. Бөтен әйбергә, аны яшерен батырын түгел, мин аны бөтен җирдә дә сөйлим. Яшерен түгел. Әйе, сәхнәгә беренче адымнарымны бит инде мин Наил Табанаков төркемендә чәчкән, Наил Табанаков аксу продюсерлык хәтерлибез. Үзегендә әйе башлап җибәргән идем. Безнең атнасына ничәшәр тапкыр, көненә ничәшәр тапкыр чыгарылышлар була иде инде, әйбит чыгышлар дип әйтик. Һәм туйларга, юбилейларга, төрле җирләргә йөреп, мин чыныктым. Син бәхетле идең. Әйе, бәхетле, мин әле дә бәхетле. Хәзер ул вакытта инде бигрәк тә бит зур шәһәргә килеп, шушындый читтән торып укырга кереп әйбит, аннары шушы төркемгә кереп китеп, эшләп китү, шундый инде зур бәхет инде булды ул минем өчен. Мин менә рәхмәтемне белдерәм Наил Табанаков, Рөстәм Сәрвәровларга. Шулай мине алып кирип киткәннәренә инде менә бу сәхнә тормышына һәм эстрада юлына дип әйтим инде. Менә ул инде әлбәттә сәхнә эшендә булу, әлбәттә син һәрвакыт игътибар үзәгендә, ләкин икенче яктан караганда күңелеңгә тынычлык та килмидер сыман. Син менә тынычлыкны яхшы компаниядә булганда табасыңмы? Төркемдә булгандамы? Әллә инде бер үзең генә калганда, уйланып, тынычлап, ниндидер күз аллалар оештырганда күңелеңгә тынычлык аласыңмы? Сөйләп кит әле. Тынычлыкны мин үземә илһам килүдә табам. Мин бит инде үзем җырлар язам, көйләр язам. Кайдан аласың илһамны алыйсы? Шуннан башлыйк. Шуннан башлыйк. Менә ВКонтакте шелтәрендә төрле группалар бар бит инде, әйбит. Төркемнәр күп инде анда. Төркемнәр күп. Кремдә төрле менә соңгы арада шигырьләр кызыксындыра башлады мине, әйбит. Шигырьләр укып, карап, ниндидер берәр күп авторлар белән эшлибез бит инде без. Алам да ошый да күңелемә, мин шул авторга язып җибәрәм. Бу шигырегез бушмы? Минем бу шигырьгә мәсәлән көй язасым килә. Шулай ризалык белдерәләр. Шунда ук туам ул шигырьне укып чыккач ук синең инде бармы? Менә башта уже йөри башлый. Көйләр ишетелә башлый, шулай иттереп, әйбит. Һәм миңа кирәк сүзләр генә. Яхшы күңелгә үтеп керә торган сүзләр кирәк. Теге мондый гына кердем чыктылгына. Кердем чыктыл дип әйтгәндә, андыйны гына әйтеп булмый инде. Һәм менә шуннан да миңа ниндидер тынычлык килә дип әйтик инде. Чөнки бу шаушулы дөньяда яшибез, шулай бит. Бөтенесенә дә өлгереп тә бетеп булмый. Ләкин мин үзем тынгысыз кеше. Мин һәр чак максат куям икән, максатыма гел барырга тырышам. Урау юллар аша булса да, ләкин бөтен сынауларны үтеп булса да, мин барырга тырышам. Шул менә бу илһамнан мин бөтен аламдыр дип әйтәм инде, бөтен күңелемә тынычлыкны. Әйдә, рәхәтләнеп шәйләр ишеп реклама карап узыйк әле. Әйдә. Икенче өлеш рекламадан соң.
Şeyler ішіп, рәхәтләнеп әңгәмәбезнең икенче өлешендә башлап җибәрәбез. Әйсегезгә төшерәм бездә бүген популяр җырчы, автор башкаручы Айгөл Закирҗанова. Син Айгөл очраклы рәвештә генә дисәм дөрес булыр. Танылган Салават баянчысы Альфред Якшембетов белән бер төркемдә уку бәхетенә лаек булгансың. Әйе. Кем генә укыр иде икән мондый данлыклы баянчы белән әле бер төркемдә? Әйт әле, җавап бир әле. Күп кешене кызыксындырадыр бу. Популяр артист гади кешедән кайсы ягы белән аерыласың ул? Әйе, мин үзем мәдәният һәм сәнгать университетының читтән торып, театр факультетында белем алдым. Син әле театраль белгечтә. Театраль белгечтә режиссура бүлегендә инде. Режиссермы дисең? Әйе. Менә бит ачыш. Менә танылган кешеләрдән безнең Альфред Якшембетов танылган баянчы бит инде Салават Фәхретдинов төркемендә, әйе, бергә укый бәхетенә ирештем мин аның белән. Аннары Камал театры актрисасы Венера Шакирова белән укыдык. Нинди шәхесләр бит каралы бер генә. Әйе. Танылган популяр кешеләр бит инде безнең гади кешедән бөтенесе дә бит инде дөресен генә әйткәндә шул гади авыл баласыннан бөтенесе дә шулай популяр булып күтәрелгән кешеләр бит инде алар. Шулай дип алыйк инде. Бөтенесе дә бит инде авылдан чыккан безнең популяр кешеләр кайсын гына алмай бит. Шуңа күрә нәрсәсе статусы белән генәдер дип әйтәм инде мин, аерыладыр дип уйлыйм инде мин. Синең тормышында иң моңсу, иң авыр мизгилләрдән берсе синең газиз балаңның үзеңнән читтә үсүе булгандыр, Айгөл. Ничек шулай килеп чыкты? Син үз газиз балаңның ничек иттереп үсүен күрә алмадың? Чөнки һәр ана кеше өчен дә чынлап та үз баласының һәрбер мизгилен тою, аны күрү иң кадерлесе бит инде. Ничек шулай килеп чыкты? Тагын бер сорыйм әле. Язмыш шулай язгандыр инде. Безнең бит инде шул үзебезнең ялгышларыбыз аша, шушы сынауларыбыз аша дип әйтик инде, барабыз бит инде. Һәр кешенең дә язмышы төрле-төрле була. Ничек килеп чыксын инде? Бүтән кешеләрнеке кебек инде. Минем дә шулай ук аерылу бит. Баланы менә ялгыз үстермим инде баланы. Әти-әнием тәрбиясендә, әти-әнием белән бергәлектә. Мин инде аны яшермим дә, минем балам әти-әниләрем белән бергә үсә. Шулай килеп чыкты, чөнки миңа укуымны тәмамларга кирәк иде. Хәзер 2 еллар чамасы бит инде бала белән утырдым да инде өйдә. Монда академический да алмадым инде мин тырышып, 1нче курстан 3нче курска күчтем. Үземнең курсым белән калдым инде. Бик нык тырышып, экзаменнарны, зачетларны тапшырып, нык тырышып укыдым. Һәм әйтәм бит, мен максат куйгач була икән, ул барысы да була икән алга китеп. Баламны инде калдырга туры килде миңа әти-әниемнәр белән, чөнки мин аны алып китә алмадым үзем белән. Шулай булды. Мине теге дөрес аңласыннар дип әйтәмен. Мин ташлап китмәдем баламны. Мин кайтып йөрим. Мин көндә шалтыратам балама, сорыйм, хәлең ничек дим. Миңа инде ул мама дип әйтә. Мамам, хәлләрем яхшы. Мин бит сине сизәм ди. Мин дә сине шулай сизәм дип әйтәм инде мин аңарга. Менә иң авыр чагын, беләсезме, нинди булган ул? Иң авыр чагын искә алам. Баламны авылда калдырып, үземнең менә шушы Казанга китүем. Ул мин инде вакыт үтә аңлады, шулай кирәк, шулай йөрергә кирәк, чөнки артист тормышы үзегез беләсез, тыңгысыз тормыш. Юллардан кайтып кермисең, төрле җирдә эшлисең, бит. Баламны минем калдырырга юк иде. Минем әти-әниләрем якында гына түгел, теге төрле иптәшләргә дә калдырып йөреп булмаячагын мин аңлап, шуңа әти-әним белән киңәшләшеп, шулай калдырырга мәҗбүр булдым. Иң авыр вакытта инде баланы калдырып киткәндә, ул үзенең мөлдерәмә күзендәге яшьләре белән миңа карап, саубуллашып калуы. Аннары урамга чыга, "Мамам, китмә, китмә" дип, минем артымнан йөгерүе мине менә шушы иң бәлки инде үкенеч кебек тә булгандыр инде, бәлки үземнең яныма ала алмавымны, бит. Бәлки тиешенчә теге тәрбияне дә бирә алмаганмындыр дип әйтәм инде. Но алай да мин хәзерге вакытта әти-әниемә, туганнарыма бик нык рәхмәтлемен. Мондый сүзләр әйтә алган кеше, ул инде баласының да чынлап та кайда булуын, ничек яшәвен тоеп яши. Мәктәпне тамамлага синең белән Казанга килеп, монда бергә яшәп, әле рәхәтләнеп, ул елларны кире кайтарырсыз бер шылма. Әйе, әфәри, чынлап та синең күңелеңгә үтте бу мизгел.
Әйе, мин үзем бик теге таңгысыз, бик максатчан, бик көчле кеше дип үземне алай күрсәтсәм дә, шундый кеше булсам да, эчтән мин бик нечкә күңелле кеше. Синең бер шундый сүзеңдә бар, Айгөл. Ак йөзле булганга күрә, күздә бик тиз тия миңа дигәнсең. Гомумән син күз тиюләргә ышанучы кеше ахры. Бит әйтәләр, мисал өчен җырчы Илмира Нагыйваның фикере бар. Күз тию дигән әйбергә гомумән ышанмыйм. Без үзебезне ничек көйлибез, шулай була. Чынлап та без үзебезне ничек ышандырабыз, шулай була. Син күз тиюгә ышанасыңмы? Күз тиюгә ышанам. Чөнки кичкенә чакларда бик каты битем бузылды минем. Аннары төрле әбиләргә дә барырга туры килде. Соңыннан инде шул больницага да барырга туры килде дип әйтик инде. Күп йөрдек бәләкәй чакта. Бәләкәй чактан ул менә шул 9 класска кадәр булды инде. 9 класслар тирәсендә шул әйтәләр инде теге үсмер чак, үзгәреш чоры дип әйтәләр, ләкин барыбер күз тиюләргә ышанам. Шул күбесе әбиләрнең дә әйткәннәре булды, мәрхүм. Ак йөзле булганга бит инде сиңа менә шулай күз тия дип инде элегелектән. Әле дә андый әйткәннәре бар әлеге вакытта да. Тагын бер яраткан шөгылең, Айгөл, син сумкалар җыярга яратасың икән. Шундый менә хобби кызык кына. Хатын кыз өчен гадәти бер караганда, ләкин шулай да. Аларның инде бүген гомуми саны 30дан артып киткән дип беләбез. 30дан бит әле. Син менә хатын кыз аерым бер сумка йөртә, шуннан чыгып аны холкын әйтә аласыңмы? Әйтик, танылган Hermes Birkin яки Jumper сумкалары ди. Әйе, сумкаларга карап, кешенең нәрсә белән шөгыльләнгәнен хәтта белеп була. Бит, һәм ул кем икәнен дә карап белеп була. Чөнки бар безнең бигрәк теге матур, шундый кыйммәтле дип әйтик инде, карап торырга шундый бик нык матур сумкалар була бит инде менә. Затлы дип әйтик инде, әйе. Һәм бар мондый гына рюкзак кебек кенә, мондый гына бәләкәй генә инде редикуль дип әйтик инде, шундый гына сумкалар инде, гади генә, бәяләре дә очсыз гына булган гына дип әйтик инде. Шуңа күрә кешегә карыйсың да бит инде барыбер бәя биреп була, ниндирәк, каянрак алганын да әзрәк чамалыйсың инде. Сумкалар әйе, сумкаларда җыгаладым мин, аннары соң бу шөгылемне туктаттым дигәндә, мин менә үзем сумкадан гына да түгел, гомумән кешегә күрәм икән, кешедә берәр кием, ул киемне кимим башка. Бөтенләй кимисең? Бөтенләй кимим мин ул киемне башка. Шул ук сумкада да, шул сумканы күрәм икән, мин ул сумканы инде яңадан алмыйм дигән сүз инде куллана. Бик нәзакәтле, мода иясе икәнсең син. Аннары Юлия Шилованың китапларында коллекционировать итәм әле мин. Шундыймы? Әйе. Шулай ушыймы? Ошый, тормышчан, күбрәк инде менә бестселлерлар яза инде ул, укырга яратам. Китаплар гомумән бер Юлия Шилова гына түгел, башка төрле китапларда, шул бизнес турында, башка төрле китапларда дип әйтик инде. Синең җыр исемнәреңә игътибар итсәк, алар күпмедер дәрәҗәдә йөрәгенең яралы булуына ишарә ясый. Туй күлмәге, мәхрүм иттең, онытырга кирәк үткәнне. Син гомумән шушы йөрәк ярасы белән яшисеңме? Әллә инде яңа бәхетеңне эзләп табуга өмет чаткысы сине яшәтәме бүген? Өмет чаткысы һәрберебезне яшәтә инде. Миңа инде күп кеше дә әйткәннәре бар, әзрәк әйдә инде, тизрәк җырлар җырла инде, һаман сузасың инде бу җырларың белән, һаман сузасың дип әйтәләр бит. Нигәдер күңел халәте шундыйдыр инде минем. Син үз тарихыңны яңадан башлап җибәрергә бүген әзерме инде? Әзер. Димәк инде йөрәгеңнең ул насыйп ярны табасы гына калды. Алла бирсә. Әйдә шушында интрига ясап, якын киләчәктә булыр дип, чынлап та без дә өмет саклыйк әле. Син онытма минне, кара күзләремә, китеп барам синең яныңнан. Янарсың утларда, искә алган чакта, күзләреңә тулыр яшьләрең. Тик инде мин булмам, аерылда юллар, онытырга кирәк үткәнне. Бергә булмасак та, сакла уйларыңда, безнең керсез ихлас сөюне. Минсез авыр бу
günleri jirde unutturmam süyü köyüne yanarsın utlarda iske olgan şokta gözlerine dolur yaşların diginde meni bulamam ayrılıda yollar unuturga kirek ötkenini yanarsın utlarda iske olgan şokta gözlerine dolur yaşların diginde meni bulamam ayrılıda yollar unuturga kirek ötkenini Senin en zor хыялың ул зур концертыңны оештыру икән. Әлбәттә, һәр җырчының да хыялыдыр бер караганда. Син үз хыялларыңны ничек тормышка ашырасың? Моның өчен һәр көнне нәрсә эшлисең хыялыңа якынрак булу өчен? Хыялларны безгә күп кеше әйткәне бар бит инде дәфтәргә язып барырга кирәк дип. Минем дәфтәргә язып караганым булды, эшләп карыйсым килде, бу киңәшне тотасым килде, ләкин барып чыкмады ул минем. Уйлыйм икән, максат куям икән, менә монда башымда калдырам да мин ул уйны һәм алга барам. Бүгенгесе көндә иҗатым Аллага шөкер бара. Төркемем белән дә эшлибез. Көзгелеккә инде менә Алла кушып шушы афәтләр бетеп, безгә исән сау гына концертларга чыгып китәргә насыйп булсын. Яңа җырлар белән тамашачыларны шатландырып, куандырып торырга насыйп булсын дигән теләктә калам инде мин. Шулай уйлап торам инде. Әйе, чөнки бик авыр булды дип әйтик инде. Менә бу карантин чорында концертларга чакырулар әзәйде дип әйтик инде. Концертлар куеп булмады. Гомумән киләчәккә төп хыялың нинди? Гаилә мәсьәләсендә, тормышта, шу зур концерт гынамы? Зур концерт гына түгел, но мин яратмыйм алай бик бүтән хыялларымны аннан соң кабул булмас кебек. Безнең барысы да Ходайдан тора. Ходай бит инде безгә ничек куша, шулай эшлибез, ләкин барыбер бит инде үзебез теләгән әзрәк уйларыбыз, хыялларыбыз иштә сакланып күңел түрләрендә йөри бит инде улай бит. Андый бик прям шундый грандиозный планнар курмыйм әле мин әлеге вакытта. Ничек бар, әлегә шулай бара торсын. Теге бүтән серләрне дә ачып чәчеп битерәсе килми. Әз генә сер булып калсын, интрига булсын бит. Чынлап та хыяллар арасында серләр калсын әле Айгөл. Серләрне саклыйк. Алар инде киләчәккә синең җиңүләреңә бер матур омтылыш булсыннар. Шушы нуктада инде әкрен генә финал өлешенә якынлашабыз тапшыруның нинди теләкләрең бар? Тамашачыларга, туганнарга, әти-әниләргә иң зур теләкләрем минем барысы да исән сау булсыннар. Исәнлек булса, барлык әйбердә була. Урын өстендә ятырга калмасын, Алла язмасын дип әйтәм инде мин. Чөнки безнең бит инде бу тормышта күпме инвалидлар, күпме чирле кешеләр, бит күзгә карап ятучылар. Шуңа исәнлек булса, барысы да булачак. Иң мөһиме, әкрен генә алга барабыз бит, эшлибез бит. Шулай бит. Шуңа күрә барысына да исәнлек кенә телим. Синең ахырдан әлбәттә инде менә дигән шигырь укучы нәфис сүз остасы икәнеңне белгәнгә күрә бер матур шигырь белән тапшыруны тәмамлауны теләр идем. Рәхим ит әле, Айгөл. Әниемнең миңа карата язылган шигырен укып китәсем килә. Тормыш миңа бик тә кырыс булды. Җиргә бәреп мине сынады. Күккә чөйде. Бер вакыт кинәт бала кебек баштан сыйпады. Шушы сыйпау, шушы наз бит миңа дөнья матурлыгын күрсәтте. Мин җырладым шушы шатлыгымнан, җырларым мине күтәрде. Күтәрделәр алар бийек күккә. Очар кошка гүя тиңидем. Тормыш мине сытып сынаса да, бирешмәскә бит мин өйрәндем. Бирешмичә үзебезнең куйган максатларыбызга һәр вакыт алга барып, бердән бергә булып яшәргә Айгөл. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бүген безгә кунакка килгәнең өчен. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. I just fade away. Fade away. I fade away, yeah. I think too much. I feel it. Your love is fading.
I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. Your love is fading. I feel. Brasserie рестораны сезнең тантананы матур итеп билгеләп үтәргә чакыра. Туйлар, туган көннәр, юбилейлар, чыгарылыш кичәсе теләсә кайсы бюджетта. Сайлау өчен 3 банкет залы. Буларак 222 55 55 телефоны буенча. Инде 5 яшендә җырлый башласа да, бүгенге көндә Айгөл Закирҗанова чын популяр җырчыга үрелде. Үзенең хыялларын сер булып калсын диде. Рәхмәт аңа бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә бүләк иткәне өчен. Без инде популяр җырчы Айгөл Закирҗановага алда иҗат уңышлары телибез. Рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе серләрне ачканга кадәр сау булыгыз.